Төрки татар язмасы музейі көргәзмәсі Идел ярында ашық хавада орнашқан. Музейінің экспонаттары түрлі замандардағы рун, уйғыр, ғарап язуында, латин имласында һәм кириллицада хикмәтле әйтемнәр язылған стелалар. Биредә Кылғалинең, Тукайның, Мәжегинең сүзләре тәкъдим ителгән. Иделгә таба карап баскач, сулга Болгар цивилизациясы музейлыгына яки уңга Абдрахман Кыйсы ягына бырыла аласыз. Янашадагы баскычтан менеп дөньяда иң зур басма Коръән куелган истәлек билгесе янына килеп чыга аласыз.